Исәмісіз эфирда Татарстан хәбәрләре вакыты, студияда Фәнис Камал, чыгарылыш башында ук ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле кайбер вакыйгаларны искә төшерик. 1970 елның 18 июнендә башкалада 2 зур объектны кулланылышка тапшыралар. Күп катлы Татарстан кунакханәсе үз ишекләрен ача, ул элиталы номерлары һәм хотел, бар дигән инглиз теле атамалары белән гади халыкны кызыктырып торган. Шәһәрдәге беренче юл асты кичүе дә аның янында эшли башлый. Ул бүгенге Тукай элекеге Куйбышев мәйданында төзелгән. 1999 елның шушы көнендә Казанның нәкъ үзәген билгеләгән истәлекле урында ачыла. Географик ноктаны сурәтләгән корылманы Бауман урамындагы иске нәшрият йорты буенча буенда урнаштырып куялар. Хәзер исә бүгенге көн вакыйгаларына күчәбез. Беренче тапкыр җиңү парадын килеп карарга ярамый, әмма телевизордан карарга ярый. В муниципальных районах Республики Татарстан подобные мероприятия не предусмотрены. Предусмотрены только в городе Казань. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган тантаналы йөреш ничек узачак? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Телефонда утырып, акчасыз калалар. Шул кыз исеменнән алдылар кредит. Ни өчен татарстанлылар мошенниклар кармагына эләгүен дәвам итә? Аларда ничек сакланырга? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Хуҗасыз этләр кайда яшәргә тиеш? Точного ответа никто не может сказать, к сожалению, где могут содержаться животные. Этләр өчен төзелгән приютта Илдар Сафирында булып кайтты. Мобиль сайлаучы системасынан Татарстанның күпме кешесе инде файдаланырга өлгергән. Бик тиз, бик әйбәт. Ул никадәр җиңел һәм отышлы. Руслан Садина белеште. Бөтенләй башка урында һәм бөтен җиргә дезинфекция уздырганнан соң гына 24 июньдә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышлап уздырылган тантаналы чара Казанда шундый булачак. Башкаланың ирек мәйданы буйлап Казан гарнизоны гаскәрләре һәм хәрби техника узар дип көтелә. Бүген аның нечкәлекләрен Ләйлә Фазлыева хәбәр итте. Узган ел парадта 2000 кеше катнашса, быел 2 тапкыр кимрәк. Әмма ветераннар быел да булачак. Һәм менә башка тамашачыларга тантананы кайдан карарга икәнен Рания Абдрахманова җиткерер. Поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Бер ел элек төшерелгән кадрлар бу. 9 май җиңү парады. 1000 еллык мәйданында алма төшерлектә урын юк. Кремль чирамендә меңләгән кеше. Алгы сафта Бөек Ватан сугышы ветераннары. Мәйдан уртасында хәрбиләр. Алар монда 2000-нән артык катнашучы. Җиңү парадындагы тантаналы чараларны карар өчен иң уңайлы урын менә шушында Казан кирмәне буендагы яшел чирәм өстендә иде. Быел исә 1000 еллык мәйданында бер нәрсә дә булмаячак. Быел исә пандемия. 24 июньдә тантаналы йөреш көне узачак. Ул ирек мәйданында була. Анда нибары 1000 кеше һәм 40 дәнә техника катнашыр дип көтелә. Әмма узган елга танылган Т-34 танкы, артиллерия кораллары, Катюша, ГАЗ-21 машиналары булачак. Быел Казан гарнизоны гаскәрләре гадәттәгечә менә шушыннан Карл Маркс урамы буйлап атлаячак. Әлбәттә, быел кешеләр саны әзрәк булыр дип көтелә. Күргәнегезчә, бу вакытта ирек мәйданында инде әзерлек эшләре башланды. Хәзер Ленин һәйкәле каршысында сәхнә төзәләр. Соңгы тапкыр җиңү парадымында 2016 елда узган иде. Моннан тыш былтыр шәһәрнең үзәк урамнарын үлемсез полк акциясын уздыру өчен япканнар иде. Быел тантаналы йөреш өчен ябыла. Хәрәкәт чикләнүе Карл Маркс, Зур Кызыл һәм аларга илтә торган урамнарга кагыла. Продолжительное время перекрытия и ограничения дорожного движения связано прежде всего. Юл хәрәкәтен узакка чикләү иң беренче чиратта мәйданны дезинфекциялау белән бәйле. Бу ничек булачак? Махсус машиналар, махсус дезинфекция сыйыклыгы белән тулысынча колонналар йөргән урамнарны өстлекләрне эшкәртергә тиеш. Былтыргы парадка районнарда яшәүче Бөек Ватан сугышы хезмәт һәм тыл ветераннары 100ләгән кеше чакырылу булса, быел Роспотребнадзор киңәшләре буенча катнашучылар саны чикле. Ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла. Ветераннар тыл хезмәтчәннәре сәламәтлекләренә карап 20 кеше чакырылачак. Бу замана таләбе. Алар бер-берсеннән 1,5 метр ара калдырып утырачак. Моннан тыш ян-яктан кыймалар куелар дип көтелә. Һәм әлбәттә битлек, перчатка, антисептик. Ветеран волонтер һәм оештыру
оештыручылар да битлек перчаткадан булачак. Моннан тыш өстәмә антисептик һәм катнашучыларга дымлы салфеткалар таратылыр дип көтелә. Марш атлаучылар репетициядә битлектән, йөреш көнне битлексез булачак. Маска индивидуальная, стандартная маска медицинская. Медицина битлекләре барысы өчен дә җитәрлек итеп сатып алынды. Перчаткалар менә шундый булачак. Бу куллары тирләмәсен озаграк киеп йөри алсыннар өчен бәйрәм чаралары 2 сәгать тирәсе бара бит. Тантана җиңү көне җыры һәм бәйрәм концерты белән тәмамланыр дип көтелә. Чара бетүгә көндезге сәгать 12дә Татарстан җиңү чаңы бөтен Россия акциясенә кушылачак. Бөтен ил буйлап шәхси автомобиль, җәмәгать транспорты, поезд һәм кораблар 1 минут дәвамында сигнал биреп торачак. Быел салют булмый. Ә бәйрәм мизгелләренең туры трансляциясен елдагыча безнең каналда һәм интернет битләрдә карап була. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. 24 июнь көне узачак тантанада катнашучылар белән без бүген аерым очраштык. Бу хакта соңрак әлегә башка яңалыклар турында. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка Казан гарнизонының яңа хәрби прокурорын тәкъдим иттеләр. Әлегә вазифаны хәзер Сергей Баженов башкарачак. Очрашу хөкүмәт йортында узды. Анда Үзәк хәрби округның хәрби прокуроры Александр Антюфеев та катнашты. Мошенниклар атна сайын Татарстан халкының 50 миллион сум акчасын үзләштерә. Узган ел алар 5000 кешене алдаган. Якын кешегез авыр хәлдә баланы дәваларга акча кирәк иде, отышлы кредит алыгыз. Ничек кенә ышанычка кермиләр. Ни өчен хукук сакчылары шундый 16% җинаятьне генә ача? Илги Шакуров үзләреннән сорады. Секунды белән таралды информация. Шундук шалтырата башладылар. Мин инде аңлап алдым, ниндидер авыр хәл булган дип. Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова әле һаман тынычлана алмый. Мошенниклар аның Инстаграмдагы битенә кереп, ялган мәгълүмат урнаштыра һәм халыктан акча сорый. Имеш артистның кызы күңелсез хәлгә тарган. Мин беренче тапкыр моның белән күрештем. Минем почтага кергәннәр. Почтадан кереп Сбербанкларны, тагын бер аккаунтларны алар ватып маташкан, булдыра алмаганнар. Аллага шөкер, бик жәл акча күчереп өлгергән кешеләр. Һәрдаим кисәтеп торуга карамастан Татарстан халкы мошенниклар курбаны булуын дәвам итә. Полиция мәгълүматларына караганда дистанцион рәвештә кылынган җинаятләрнең 16% гына ачыклана. Гади кешеме, танылган йолдызмы, студент яки ул яшьтәге бабаймы, һәркем алданырга мөмкин. Минем дусларым, танышларымның ләккәне булды. Җибәрделәр код, шуны әйтергә куштылар инде. Шул кыз исеменнән алдылар кредит. Таныш булмаган номерларны алмаска тырышам, белмәгән сайтларга да кермим. Җинаятьчеләрнең иң яратып кулланган алымы кешеләргә банктан дип алдап шалтырату. Из банка могут. Банктан чыннан да шалтыратырга мөмкиннәр. Сезгә ниндидер өстәмә хезмәт тәкъдим итү өчен. Мәсәлән, тариф үзгәрү яисә банк картасы сорогы чыкканын хәбәр итү өчен. Шулай да 99% очракта банктан сезгә шалтыратмаячаклар дип белгечләр. Шалтыраткан очракта да бу әле банк дигән сүз түгел. Чөнки мошенниклар теләсә нинди номердан, шул исәптән банк исеменнән дә шалтыратырга мөмкин. Мондый очракларда иң яхшысы телефонны куярга һәм банкка үзегезгә шалтыратырга. Телефон номеры банк картасы артында язылган. Интернеттан товар сатып алам дип алданучылар да күп. Якын кешегезгә куркыныч яный, яки сез миллион сум акча аттыгыз дип шалтыратып та кәкре каенга терәтәләр мошенниклар. Алдауның яңа төрләре чыгып кына тора, әмма саклану өчен кагыйдәләр үзгәрешсез. Банк картасының кодын беркемгә дә әйтмәгез. Интернеттан сатып алу өчен аерым карта ачарга кирәк. Социаль челтәрләрдә парольләрне еш алыштырып тору да бик мөһим. Статья 159 Уголовного кодекса. Җинаять кодексының 159 маддәсе нигезендә мошенникларга 10 елга кадәр иректән мәхрүм итү яный. Шулай ук төрле күләмдәге штрафлар да билгеләнергә мөмкин. Тиздән банклар кешеләргә бөтенләй шалтыратмый башларга мөмкин. Дәүләт думасының бер депутаты шундый тәкъдим белән чыккан. Бу дистанцион алдау очракларын киметер дип көтелә. Илги Шакуров, Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Вөҗданым шулай кушты дип, ул балык бистәсе районында хуҗасыз этләр өчен приют төзеп куя. Моның өчен җир участогы сатып ала һәм бар эшне үз акчасына башкара. 2 ел дәвамында йөзләгән этне коткара. Әмма хәзер район хакимияте бу курылманы сүтене таләп итә. Сәбәбе нәрсәдә? Илдар Сафиуллин районга юл тотты. Монда хәзер 128 эт бар. Токымнары төрле булса да язмышлары уртак, олар сукбай. Эльмира Хисамиева шундый этләр өчен балык бистәсе районында корылма төзеткән. Спасать невозможно. И пришла такая идея. Казан тирәсендә этләр өчен мондый урын төзеп булмый. Шуңа күрә башкаладан читтәрәк приют төзергә уйладым.
Эльмира өчен бу хобби, этләрне монда кайдан гына китермиләр. Ашату, дәвалау мондагы җиһазлар, электроэнергия өчен Эльмира үз акчасын түләй. Этләр күбәйгәч, эшчеләр җитми башлый. Волонтерлар даими ярдәм итеп тора. В этом приюте у нас находится собака. Монда без китергән эт тә бар, аны юлда бәрдереп киткәннәр иде. Без аны дәвалау өчен бөтен шәһәр белән акча җыйдык. Волонтерлар битараф булмаган кешеләр еш килә. Без менә монда басып торган басу ул авыл хуҗалыгы җирләре карамаганда, ягъни монда иген игелергә тиеш. Инде менә бу приют һәм анда яшәгән хуҗасыз этләр язмышы әлегә зур сорау астында кала бирә. Эльмира үзе Казанда яши, Балык Бистәсе районындагы 6 гектар җирне сатып алган. Приютны да ул шунда төзей. Закон нигезендә авыл хуҗалыгы җирендә этләр өчен корылма төзергә ярамый. Район хакимияте бинаны 30 көн эчендә сүтүне таләп итә. Использование земли, она делится по его категории. Торак пунктлардагы биләмәләр кулланылышына карап берничә төргә бүленә. Приют торак пункт категориясенә караган җирдә генә төзелә ала. Хәзер Эльмирга нишләргә, корылманы сүтеп этләрне иреккә җибәрергәме? Бу проблема ике яклы. Этләрне җибәрсәң, районна сукбайлар басачак, җибәрмәсәң, закон бузылган. Өстәвенә ел башында законга үзгәреш кертелде. Хәзер хуҗасыз этләр стерильләштерелергә тиеш һәм аларга хуҗа эзләргә кирәк. Аларны юк итәргә ярамый. Районда әле һаман 200 якын сукбай эт бар диләр. Бу эш белән шөгыльләнергә тиеш фақат лицензиясе һәм моңа рөхсәт кәгазе булган билгеле бер оешмалар. Шуның өчен дә безнең Балык Бистәсе муниципаль районы башкарма комитеты зооцентр дигән оешма белән килешү төзелгән. Алар безнең районга җибәрәләр шушы эт тотучыларны. Димәк, районның бу приютка ихтыяҗы юк. Эльмира җитәкчелектән законга туры килә торган урыннан җир бирүләрен сорый. Тик әлегә төгәл җавап юк. Бу эшне эшләү закон нигезендә булырга тиеш. Аның җире дә дөрес сайланган булырга тиеш. Шулай ук приюты да аның закон нигезендә эшләргә тиеш. Тагын бер шишелеш, закон җир категориясен үзгәртүне тыймый. Хакимият рөхсәт бирсә, Эльмирның приютны яшәтеп калырга мөмкинлеге бар дигән сүз. Без бу мәсьәләне алга таба да контрольләп торырга җыенабыз. Балык Бистәсе районыннан Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстанның 1000 йорт ишек алды төзекләндереләчәк. Хәзер шуның 310-ында зур эшләр бара. Кайда асфальт салалар, икенчеләрендә яңа тротуарлар ясау, эскәмия, чүп савытлары урнаштыру белән мәшгульләр. Ярчаллыда президент программасы ничек тормышка ашырыла? Руслан Хасанутдинов кызыксынды. Ярчаллының Сидоровка бистәсе ишегалларын апрель айында төзекләндерә башлыйлар. Магистраль, гвардия урамнарында гына 30 берәмлек техника эшләй. Монда юл эшләре бара. Хәзер биредә тротуарны мәктәпкә кадәр җәячәкләр. Ишек алды проектын ясаган вакытта машина йөртүчеләрнең генә түгел, җәяүләрнең дә фикерен истә тоталар. Эш барышын атна сайын махсус комиссия килеп тикшерә. Халык та җитешсезлекләрне күрүгә шунда ук подрядчы оешма җитәкчеләренә әйтергә әзер. Тик әлегә андый хәлнең булганы юк диләр. Халык сорау буенча ишек алларында келәм чистарткыч һәм кием киптерә торган урыннар сакланып калачак. Ничек яшелләндерүне шунда яшәүчеләр үзе хәл итә. Дальше большая надежда на жителей, на то, что они будут поддерживать вот этот каркас двора, комфортный. Халыкка зур өметләр баглыйбыз. Алар ишек алдын үзләре яшелләндереп торачак. Хуаклар утыртырга яки газон чәчергә мөмкин. Исегезгә төшерәбез, президент программасы 5 елга озынайтылды. Шул вакыт эчендә республиканың 7000 ишек алды танымаслык булып үзгәрәчәк. Ярчаллыда гына бу максаттан 1 миллиард сум акча тотылырга тиеш. Инде сезнең эш барышына карата дәгъва фикерләрегез булса, аларны сайтка һәм кайнар линия телефонына юлларга мөмкин. Телефон номеры экраннарда. Ярчаллыдан Руслан Хусейнов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус йоқтыруның 38 очрагы ачыкланды. Барысы да авыру кешеләр белән аралашкан. 21 хастаханәдә, 17-се өйдә дәвалана. Күбесе Казаннан 19, Ярчаллыда 9, Түбән Кама, Нурлатта 2 кеше. Югары Ыслан, Биектау, Лаеш, Менделеевск, Питрәч, Тукай районнарында вирус йоқтыручы берәр кеше ачыклана. Шулай итеп Татарстанда ковидлар саны 4078-гә җитте. Барлыгы 2907 кеше савыга. Шуларның 33-е соңгы тәүлектә 1159 кеше дәвалануын дәвам итә. Татарстанда тагын берничә чикләүне алдылар. Әйтик, бүгеннән дәүләт органнары, җирле хакимият төрле чаралар уздыра ала, әмма барлык саклык чараларын үтәгән очракта гына. Күп кеше җыя торган ял, мәдәният, спорт, күңел ачу чаралары әлегә рөхсәт ителми. 22-сеннән мөмкинлеге чикле кешеләргә ярдәм күрсәтүче дәүләт оешмалары эшли башлый. Шулай ук бүгеннән чит илдән кайтучыларга 14 көн буе обсерваторда яшәргә туры килмәячәк.
Мы говорим о том, что сама по себе самоизоляция... Читтен кайтучылар өчен изоляция режимы бөтенләй бетерелми. Кайтучылар һәм алар белән бергә яшәүчеләр 2 атна дәвамында изоляциядә булырга тиешләр. Сүз бу очракта шифахана базаларында оештырылган обсерваторларда вакытлыча торуны бетерү хакында гына бара. Хәзер бу кирәк түгел. Казанның танылган кардиологы Рашид Миңнетдинов Бангладешта пневмониядан үлә. Ул 2004 елдан алып МКДЦның 2-нче кардиология бүлеген җитәкли. Бангладешка коронавирус вакытында авыруларны дәвалар өчен Россия табиблар төркеме составында киткән була. Бу хакта Реальное время интернет порталыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Мобиль сайлаучы системасынан Татарстанның күпме кешесе инде файдаланырга өлгергән. Бик тиз, бик әйбәт. Ул никадәр җиңел һәм отышлы. Руслан Садина белеште. 700 катнашучы, 19 мөгаллим һәм 90 лекция. Бик кызыклы булды 3 көн буена, без фикер алыштык. Бернинди нәтиҗәгә килмәдек, әлбәттә. Быел Нәүрүз театраль белем бирү фестивале нинди тәэсирләр калдырды? Чулпан Касымов күзәтүендә. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган тантаналы маршта 20дән артык ретро автомобиль катнашачак. Бу хакта бүген Дәүләт Советы рәисе, авто ретро клуб президенты Фәрит Мөхәммәтшиннең клуб әгъзалары белән очрашуында билгеле булды. Клуб Биектауда урнашкан, бирдә Татарстандагы тарихи автомобильләрнең иң зур коллекциясе урын алган, 50дән артык техника бар, 35 машина төзекләндерелгән. Фәрит Мөхәммәтшин ретро колоннаны озаклап карады. Пикап таких 2 в России всего. Да, у Жени Шаманского, у меня, а полноприводные еще есть. Вот на параде будет. А 3 уникальные Волги, таких ни у кого нет в России. С звездой. Да. С оленем, а тот без оленя. Да, 3-я серия. Фәрит Мөхәммәтшин тарихи машиналарына яңартып торганнары өчен аларның хуҗаларына рәхмәтен җиткерде. Хәрби техникага аерым игътибар. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренә караганда, нәкъ менә шундый машиналар 75 ел элек безнең халыкның нинди оста куллы булганлыгын күрсәтә. Хәзер исә шундый ук оста куллы реставраторлар иске машиналарга икенче сулыш өрәди ул. Шундыйлардан ГАЗ-4, ГАЗ-55, ГАЗ-67, ЗИС-5 кебекләре җиңү парады кортежында катнашачак. Я в восторге. На самом деле, сколько труда, сколько любви и сил, и средств надо вложить, вот Александр Васильевич. Вот это говорит так, для того, чтобы из таких старых машин, изношенных, как он в интервью давал, значит, в курином помете, без крыши сарая, где-то там находил такие машины и давал путевку в жизнь. Коронавирустан зыян күргән төбәкләргә ничек булышачаклары бу хакта бүген Мәскәүдә хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Вице-премьер Марат Хоснуллин төзелеш тармагына күрсәтелгән ярдәмнең нәтиҗәсе бар ди. 6% ярымлы ташламалы ипотекадан файдаланучылар күп, фатир алганда өлешләп түләүчеләр фондына 30 миллиард сум өстәмә акча бирелгән. Зур төзелешләр тукталмый, әйтик, Татарстан аша узачак Европа көнбатыш Кытай трассасы ел ахырында төзелә башлаячак ди Марат Хоснуллин. Мәскәү-Казан түләүле юлы шушы халыкара трассаның бер өлеше. Моннан тыш Марат Хоснуллин төбәкләргә күрсәтелә торган өстәмә финанс ярдәм турында да сөйләде. Мы договорились, что по итогам 1 июля... Без быелның 1-нче 6 аенда алынмыйча калынган кремне анализларга булдык. Аны салым хезмәте белән финанслар министрлыгы ясаячак. Алга таба кайсы төбәктә никадәр акча югалтулары ачыклана. Аннары 15 көн эчендә нинди төбәкнең күпме ярдәм алачагы билгеләнә. 15 июльгә кадәр әлеге акчаларны 70 төбәк алачак. Пандемия вакытында товарын чит елгә сатучыларга ничек ярдәм итәргә, дәүләт җитештерүчеләргә булыша аламы? Халыкара базарда Россия оешмаларының дәрәҗәсен ни рәвешле күтәрергә? Бу һәм башка сорауларга җавапны хөкүмәт һәм бизнес вәкилләре эзләде. Җыелышны видео элемтә форматында КАМАЗ оешмасы генераль директоры һәм бер үк вакытта Гомум Россия халык фронты рәистәше Сергей Кагогин уздырды. Көн кадагында икътисадны торгызу мәсьәләсе, көндәшлекне арттыру программасы, товарны чит илгә чыгарганда нәрсәдән сакланырга кирәк, буларга аерым игътибар бирелде. Татарстанда участок сайлау комиссияләре Конституция өчен тавыш бирү көнендә сайлау урынын үзгәртүчеләрдән гариза кабул итә башлады. 3 көн эчендә 11 меңгә якын кеше мөрәҗәгать иткән, алар 1 июльдә якында гына сайлый алачак.
Бүген Яңа Савин районының 152-нче сайлау участогына беренче булып Илсия Сиражетдинова килде. Ул Россия Конституциясенә үзгәреш кертү буенча тавыш бирү көнендә эштә булачак. Шуңа эшкә якынрак участокка җыена. Яшем Казанда, Новосавинский районда. Но бу район миңа бик уңайлы. Чтобы сайларга. Кызлар бик тиз эшли, бик әйбәт. Сайлау участокларында барлык санитар таләпләрне төгәл үтиләр, температураны үлчиләр, өстәлләрдә антисептиклар, комиссия әгъзалары битлек перчаткадан. Потока в эти дни. Гаризалар биргәндә чират юк, ләкин кешеләр арасында дистанция саклыйбыз. 2 кеше килсә, берсе үз чиратын ишекнең икенче ягында көтә. Тавыш бирү урынын 4 төрле ысул белән үзгәртергә мөмкин. Күп функцияле үзәкләрдә дәүләт хезмәтләре порталында шулай ук территория һәм участок сайлау комиссияләре аша үзең белән паспорт булырга тиеш. Мобиль сайлаучы системасына инде 11 меңгә якын гариза килергә өлгергән. Халык арасында иң популяре ул дәүләт хезмәте порталы. Аның аша 9609 гариза җибәрелә. Очень много слов благодарности мы слышим. Бу система бик уңайлы, вакытта яңга кала, шуңа аннан файдаланучылар саны да арта гына бара. Шәһәрдә яшәп, тавыш бирү көнендә авылда булсагыз, башка төбәккә китеп барсагыз, я эшкә якын урын сайлыйсыгыз килсә, мобиль сайлаучы хезмәтеннән файдаланып, тавыш бирү урынын алыштырырга була. Моның өчен әле 4 көн вакыт бар. 21 июньдә көндезге сәгать 2дә участоклар гариза кабул итүдән туктый. Өлгермәгән чиракта теркәлү урынында сайларга туры киләчәк. Россиядә тавыш бирү 25 июньдә башлана. Руслан Студинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Лениногорский, Баулы, Бөгелмә районнарының авыл китапханәләре 1500 дәнә китап алачак. Россиядә шундый хәйрия марафоны башланды. Татарстан әлеге чарага кушылучы 7 төбәкнең берсе. Мәскәүдән безнең республикага 4000гә якын басма китерелгән. Китаплар төрле. Авылларда хәзер Бөек Ватан сугышы, рус әсәрләре, күренекле авторларның проза әсәрләрен дә укый алачаклар. Моңа кадәр шундый ук басмалар Сорман районына озатылган иде. Бүген шушы акциягә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Менә безнең бүген авыл кешеләре моторна исән-сау шушы библиотекаларга, шушы изданияларны обязательно таратып чыгабыз, чтобы халык танышсын. 700 катнашучы, 19 мөгаллим, 90 лекция. Бүген Казанда Нәүрүз халыкара театраль белем бирү форумы тәмамланды. Быел беренче мәртәбә онлайн үтә. Катнашучылар башта мондый форматтан курыкса да, борчулары юкка булган. Ни өчен? Җавапны Чулпан Касыймов белә. Пәрдә урынына зур экран. Нәүрүз театраль белем бирү фестивале быел онлайн үтсә дә 700-дан артык катнашучыны җыя. Бу фестиваль тарихында иң зур санлы оештыручылар. Бүген форум ябылу конференциясында барсы да үз фикерләре белән уртаклаша. Посмотрел с изумлением. Россиянең театр тәнкыйтьчесе Глеб Ситковский быелгы форумнан уңай тәэсирләр ала. Онлайн дәресләрдә катнашучылар санының күп булуы сөендерә аны. Кайбер мөгаллимнәр лекцияләрне бик кызыклы алып барды ди. Скромное предложение. Форумнан соң мин дә бу дәресләрне безгә алга таба да дәвам итәргә кирәк дигән фикер туды. Чөнки мөгаллимнәр берничә сәгать эчендә генә барлык материалларны биреп бетерә алмый. Спасибо за твои предложения. Германия мөгаллиме Юрий Альшиста форумнан соң катнашучыларның дәресләрне дәвам итәргә теләп хат язуын әйтә. Шуңа 1 августка кадәр онлайн укытачакмын ди. Нужно как бы продолжать этот эксперимент. Мин хезмәттәшләремнең фикерен хуплыйм. Әгәр кешеләр кызыксына икән, дәресләрне алга таба да дәвам итәргә кирәк. Актерлык сталыгы, режиссерлык сәнгате, Курчак театрында режиссерлык, менеджмент барлыгы 9 секция эшли. Устазлар Германия, Колумбия, Польша һәм Россиянең әйдәп баручы театр сәнгате белгечләре. Бию дәресләре. Мин битне күз алдына да китерә алмыйм. Ничек инде аны биюне, мәсәлән, онлайн аша өйрәтеп була. Ләкин менә мин күзәтеп җирдем, театр буш булса да, монда тормыш кайнады. Театр фестивале булгач, аны спектакльсез күз алдына китереп булмый. Сүнгән йолдызлар, дәрсе гыйбарәттер театр, безнең сәяхәт театрлар буенча һәм төрле безнең репертуардагы спектакльләр күрсәтелде. Спасибо большое, театр Камала. Нәүрүз театраль белем бирү форумы тагын 2 елдан соң үтәргә тиеш. Катнашучылар киләчәктә аны бергә җыелышып уздырырга өметләнә. Чулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Аның чабаталары Америка, Төркия, Алман илендә дә бар. 90 яшьлек чабата уручы Шамил Закиров ни өчен бу шөгылен әле дә ташламый. Бу хакта иртәгә көндезге 12нче ортада татарлар тапшыруында карабыз. Күңелем шул хәтле күтәрелеп китә, бер нәрсә уйламыйсың. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты, китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә. Казан шәһәре, Восстание урамы 23 йорт. Телефон номеры 267-166. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда кояшлы 20 градус җылы, төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аяз 23 градус, төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида кояшлы җылылык 22 градус, төньяк көнбатыштан уңай һава шартлары саклана, явым-төшемнәр көтелми 23 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Болгар-Буай Чүпрәледә шулай ук җылы һава саклана. Җилдә көньяктан исә 23 градус җылы. Чистая Нурлат Мамады Ширмешәндә антициклон тәэсирендә көн кояшлы булачак, 22 градуска кадәр җылы була. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Бу буыннарны операциясыз дәвалау технологияләр авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы операция ясатып дәвалануны киңәш итмибез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә инанырсыз. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77. Акбарсдомнан фатир сатып алсагыз, ипотеканы ярты ел буе төзүче компания түли. Без кайда? Йөгез шунда. Тулырак мәгълүмат 295 77 77 телефон буенча, яисә akbars-dom.ru сайтында карагыз. Мәркәзебез Казанда аяз көн 22-24 градус җылы. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 39%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.